Татарстанның халық шагыйре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Фәнис Яруллин хөрмәтенә мемориаль такта куелды. Күркәм чарада хәбәрчеләребез дә булып кайтты. Фәнис Яруллинның беренче китабы «Мин тормышымны яратам» дип атала. Әлеге шигырьләр җыентыгы инде дөньяның матурлыгын шагыйрь йөрәге белән тоеп яшәгәнен исбатлый. Фәнис Яруллин шигырь һәм хикәяләрдән тыш зур поэмалар һәм повестьлар яза. Күп кенә әсәрләре сәхнәләштерелә, җыр сүзләре авторы буларак та таныла. Татарстанның ныклык һәм тормыш сөючәнлек үрнәге булган халык шагыйренә мемориаль такта тормышының соңгы елларында яшәгән йортка куелды. Үзенә нинди бөек шагыйребезне искә алырга җыйналдык, һәм аның тарихын мәңгеләштерергә дип әйтелгәндә, югыйсә аның инде безнең арадан китүенә 10 елдан артык вакыт үткән. Усаллыктан султраялып күңел бирмә, кешеләрне туйдырырлык күңел бирмә. Искиткеч менә эчтәлекле шигырь, менә бу шигырь үзегенә дә бу шагыйребезнең бер генә башка иҗат әсәре иҗат итмәгән булса да, аның күңел халәтен тулысы башка менә әхлак кодексы буларак кабул итәргә кирәк дип саныйм. Әлбәттә, андый кешеләрнең кадере булырга тиеш. Татарстан президенты карамагындагы мәдәниятны үстерүгә ярдәм фонды башкарма директоры Нурия Хашимова Фәнис Яруллинның иҗатын мәңгеләштерү, шагыйрьнең китапларын бастырырга әзерләү буенча зур эш башкарган хатыны Нурсия Яруллинага рәхмәтләрен җиткерде. Әлеге истәлек тактасын куйдыру өчен зур ярдәм күрсәткән Татарстан президенты аппараты җитәкчесе Әсхат Сафаровның изге теләкләрен ирештерде. Буыннардан буыннарга аларның иҗатларын җиткерергә тиеш, без моңа бурычлы. Рәхмәт барыгызга да. Татарстанның халык язучысы Фәнис Яруллинга истәлек тактасы ачтык. Әлбәттә, бу Фәнис Яруллинның иҗатын тагын бер кат барлау, аның иҗатын өйрәнү, аның иҗатын өйрәнүне дәвам итү безнең буыннардан буыннарга күчерү өчен тагын бер вакыйга дип әйтәсем килә. Безнең телебезне, гореф-гадәтләребезне, мәдәниятебезне саклау өчен мондый шәхесләребезгә бик зур игътибар кирәк, аларның иҗатларын өйрәнергә кирәк. Үзе шундый авыр хәлдә булса да, аннан ярдәм сорап киләләр иде. Аның иң зур ярдәме ул рухи ярдәм. Аның иҗаты дип искәртте Разил Вәлиев. Фәнис Яруллин мен бик яшьли таныштым. Мин мәктәптә укыйдым. Татарстан яшьләре газетасында аны шигырьләре басылып чыкты һәм аның язмышы фаҗигале хәлия таруу турында язылган иде. Һәм аны шунда язылган иде, ул бүгенге көндә Бәкер санаториясында, шифаханәсендә дәвалана дип. Мин мәктәптә укыйм Түбән Камада, Бәкергә янда 120 километр. Нишләргә? Минем барасы килә, күрәсе килә. Шул хәтле йөрәгем ярсый башлады. Бигрәк тә язмышым белән шигырьләрен укыгач, мин укытучымнан мотоциклны сорап алдым да, ул мотоциклның номеры да юк иде, минем правам да юк иде. Төнне Бәкергә чыгып киттем. Һәм таң атканда барып кердем. Ул яткан палатага кердем, таныштык. Ул үзенең шигырьләрен укыды. Мин шул аның сорауы буенча үзенең шигырьләрен укыдым. Менә шуннан соң инде мин гомерем буена Фәнис Яруллиннан аерылмадым. Бик сирәк, билгеле бер вакытта гына килүче пәйгамбәр шагыйребез дип искә алды каләмдәше Рәдиф Гаташ. Ул нәкъ менә халыкның бәхтенә, халыкның рухының көчен исбат итәргә, аның чыдамлыгын, мәңгелек геройлыгын исбат итәргә алган Муса Җәлил шикелле пәйгамбәрләр затыннан. Фәнис Яруллин дигән шагыйребез бар, пәйгамбәр шагыйрь. Фәнис Яруллин иҗаты татар әдәбиятын баетучы иң зур мирас. Мемориаль такта кую аның үзен дә, иҗатын да кабат данлау, искә алуны дәлилли. Алия Галиуллина, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.